3-ші курсқа жеткәч, ниһаят мине дә алырга булдылар. Галиәскәр Камал театрында Салават һәм шәкертләр, аның шәкертләр дигән бер концерт булган иде. Хәтерегездә булса, шунда инде бик зурлап Салават абый тәкъдим итте. Безнең мастерствоны укытышлык Шәмси абый Закиров, беләсез инде, Манча ташын оештыручы. Сезнең дә бик кызыкты Мирхәйдәр Фәйзинең теге Галия Бану пьесасына пародия бар иде бит. Шушы пародияны куйыгыз әле тагын ди. Шушы студентлар белән ди. Әлбәттә инде Шәмси абый үзе дә катнашып. Шәмси абый үзе мондамы? Кулың булган, менә Шәмси абый, Шәмси Закир. Хәзер монда ничек рәхәлләр? Галия Бану пьесасын бөтенегез беләсез бит инде. Ну монда без пародия булгачаны көлкеле итәргә кирәк бит инде. Манча ташыннан алдык. Монда инде Исмәгыйль образында инде, шушы әшәке образда инде гомер буе Шәмси абый булды. Хәзер Хәлил белән бит инде, Хәлил белән башта Галия Бану матур гына җырлап йөриләр, әйбәт куеп торыйм әле шушыны. Матур гына җырлап йөриләр бит инде Галия Бану белән Хәлил җырлап йөриләр дә, һәм инде самыйсы үгешә торган моментында килеп керә Исмәгыйль көтмәгәндә. Көтмәгәндә киләләр, син нәрсә минем кызга бәйләнәсең? Атам ди инде. Хәлил кәкрә шунда ат дип костюмын ачып җибәрә дә, монда бер ярты аракы. Исмәгыйль күрә, бармыни бар, бергәләп утырып эшә башлыйлар булар. Галия Бану запойга китәсең бит инде, запойга китәсең бит инде дип атылып үлә иннәннән тора бара инде. Чыдый алмыйча. Менә шушы пьесада минем бик зур роль иде. Мин шушы Галия Бану атла торган урында пистолетын терәгәч, матур итеп шушы швабр белән килеп чыгам. Да теге шигәсенә терәгәч, менә булай иттереп пуля тавышы чыгарам. И шушы урында Галия Бану атылган ишне егылып үлә инде. Нормально гына итеп. Но репетицияда әйбәт булды. Галия Бануны бер 15 тапкыр удачно үтердем. Нормально, 15 тапкыр үлде әйбәт кенә. Нинди менә минем шундый кире кеше булганга мөгел кирешә чыга инде ул. Концерт барышы Салават абый инде үзенең үгет насихатлары белән иң әйбәт роль синдә. Самый короткий, самый хороший. Это вообще вот золотая точка синең роль, бу берәүдә дә юк, син иң бәхетле кеше инде. Аллага шөкер мәйтәм, бәхетле, рәхмәт. Булды хәзер момент килеп җитте, монда инде Шәмси абый утыра, монда Хәлил белән итеп Галия Бану пистолет. Как положено, инде вакытында чыктым, хашигәсенә терәде. Аякта степ ботинка итеге, шишоткада бейем бит инде, асты тимерле. Шушы номердан соң биргә дә кирәк, әле шуңа килгәнмен белмим инде. Бастым, все, давай, терәде пистолетын әйбәт кенә. Басам, басылып китте, былай иттереп төште теге. Тоталмам. Ну, Галия Бану җилдән төсле үлдә китте инде. Хәзер жүннәп чыкмады әйбәт кенә, ди. Үзем куркып торам, тегендә сәхнә артыннан Салават абыйның тавышы ишетелә. Ну, тупой, азнакай, дурага, аңгыра, кәллә. Менә гомеремдә беренче тапкыр булды, сәхнәдән чыгып китәргә курыккан вакыт. Чыгарга куркам бит, тегендә Салават көтә. Бөтенләй бер калтырый, нишләргә белмим. Нишлим инде? Швабраны күтәрдем, башымны ишеп киттем. Чыгып киттем дә, киләм инде янына. Үзем куркам, үзем барам. Килде, кит инде, кит, монда нишләп йөрисең, Ходай, бу швабрда төшерелмәгәч. Идея сөзе, вообще күземә күренмә. Кит монда, йөрмә вообще. Нуха, минем дә теге җегетлекне абзыйм әйтәм, ярай инде сүз әйтмәдем. Менә мин әйтәм, футболист бит инде, мин әйтәм, ни. Гол керсен дип менә мәчекне тибә, мин әйтәм. Ну гол керми, менә шундый көтелмәгән вакытлар чыга. Нишләп буласың әйтәм. Берәй бер эшләп булмый. Отсечка, менә ну шундый вакытлар чыга инде, менә барып чыкмаган вакытлар була инде, мин әйтәм. Сен анаңы сатыйм, андый вакытта ал кире швабрны, тоттыр Галия Бануга пистолетны. Әйт Шәмси белән халыкка отсечка дип, аннан киридән җибәрде.